Дәвам итәбез. Район советы каршында эшләп килүче яшьләр парламенты эш күрсәткечләре буенча республика районнары арасында беренче өчлектә. Актив яшәү рәвеше алып баручы яшьләр узган атнада дебатларда очрашты. Теманы Әлфия Мөбәрәкова дәвам итә. Сабантуй спорт һәм мәдәният комплексында Саба муниципаль районы яшьләр арасында дебатлар узды. Бүген инде район яшьләре, мәктәп укучылар, район балалар думысы активистлары, шулай ук район яшьләр парламент әгъзалары, районның яшьләре безнең бүген дебатларда катнаша, менә 30-га якын безнең катнашучы биредә. Инде дебатлар безнең блокларга бүленеп барыла, командалар белән бүленеп. Дебатларда катнашучылар экспертларның сорауларына җаваплар бирделәр һәм оештыручылар биргән темаларга үз фикерләрен әйттеләр. Дебатларда район яшьләреннән 30-дан артык кеше катнашты һәм аларның үз кыйблалары бар. Әлбәттә, мондый дебатлар кирәк. Чөнки шундый чараларда яшьләр үзләренең фикерләрен җиткерәләр. Аларның нинди проблемалар борчый, нәрсә буенча алар фикер йөртәләр, без шуны ишетәбез һәм алар курыкмаска төрле кешеләр арасында чыгыш ясарга өйрәнәләр. Үзләренә алга таба бу бер зур таяныч этәргеч булып тора. Алга чыгырга. Дебатлар нәтиҗәләре буенча Завод Нурты урта мәктәбеннән Гүзәл Гафарова, Саба сәләтле балалар мәктәбе интернаты укучысы Салават Хәсәншиннәр бүләкләнде. Мәктәп формасы турында сөйләштек, эшләү буенча сөйләштек, найм булып эшләү яхшыракмы яки предприниматель булу яхшыракмы? Менә бу дебатларга алдан ук әзерлек барамы, әллә монда килгәч кенә фикерләр тулыланган? Бу дебатларга алдан ук әзерлек бара, тик монда килгәч тә берничә яңа фикер туа, икенче кешеләрне тыңлыйсың һәм үзеңнең фикерләреңне туплап бетерәсең. Син бу дебатларның төп герое. Бүген сине бөтен кеше тыңлады. Иң кызыклы тема нәрсә булды? Миңа үземнең темам иң ошаганы мәктәп формасы ул хәзерге вакытта кирәкме яки кирәкми? Менә сезнең фикер? Минем уйлавымча, безнең хәзерге шакмаклы мәктәп формасы ул кирәк түгел, һәм аны классический стильдагы форма белән алмаштырырга тәкъдим иттем.